Белмим, эләктем анда. Иң ахырында кыска гына шул булды сюжет. Берсе лисәпитне котыртып, атны бит арт аякларына гына торгызалар, шуның шикелле. Мин аны ашыгып тиз генә баскан идем. Дөрес басмаган, туктап калды. Мин яратам сине, Чулман елгам. Менә үзгәртеп җырларга була. Мин яратам сине, Татарстан урыны. Әйтәм, теге медработник безнең университетта. Мин тикшерде дә, шунысы мин аңа әйтеп салдым бит. Мин Чукоткага барасым килә торырга, шунда журналист булып эшләргә. Юк, сиңа ярамый, неврит ди, сиңа анда ярамый, салкын ди. Яри менә аның сүзенә, сүзен тыңладым да, бармадым. Ә менә шул теге Интернетта карыйм да кайсы вакытта Анадырь. Анадырь. Чагыштырасым килә, мин әйтәм, нинди тормыш булыр иде. Ну, Абрамович килгәнче хәерчелек булыр иде. Абрамович бер мизгел торганда анда губернатор булып Чукотканың әзрәк үзгәреш булыр иде. Шуннан соң яңадан хәерчелек булыр иде. Хәзер дә әйтәм бит анда хезмәт хакы кайсыларына бик түбән, ә тормыш авыр, китәлмиләр шулай гомер буена. Калалар да шулай. Элек теге Советлар Союзында ияләшкәннәр, э, льготалар, нәрсәләр дип, иртәрәк пенсия, северный надбавка, нәрсә дип. Ә соңыннан инде бетергәннәр аны бәрен дә. Шул Анадырьда әйтәм бит берсе, Виленыч дигән төшереп алган да имеш. Теге океан буенда Элисәпиттән шулай төшереп Анадырьны. Салкын, ни, ой, әйтәм. Кояш юк. Ул кешегә ди психика өчен ди бик файдалы ди. Кояш булырга тиеш, җылы була. Ә җылы да булмаса, кояш та булмаса, ничек анда яшәргә була? Мин менә урысча әйтмешли подземный переходтан китеп барам, мин әйтәм, ә нигә шулай алар шундый переходлар төзергә булмаганмы шунда имеш? Кыш көне анда бит көчле шундый буран, алар кеше урамда йөри алмый, җил аяктан бәрә алып китә әллә кая, әнә ничә видео Кеше тәрәзәдән төшерә, кешене җил алып китә әллә ничек. Вот бездә бер кайчан гына булган теге э, редакциядә бер вакытта кушталар. Мин мин идеяне биргән идем. Теге языл, кеше языла да газетка, ә почтага почта ташамый, чөнки ярты хакын почта ала. Урысча әйтмешли за доставку. Ә алар редакциядән килеп ала шимбә саен. Шимбә саен киләләр ни почта э, редакция шуны ачуланып миңа шуны әйттеләр нигә син шуны уйла мин әйтәм мин э, уйлап чыгардың диләр миңа нигә шуны шул бер көнне э, көз көннеме урысча әйтмешли бозлавык гололед урысча җил көчле булган шунда әллә үзе редактор барган имеш авылда ул вакытта йөридер ни шул кизү ягъни дежурный булып йөридер шул вакытта барган ул шул редакция иртә белән Җил булган тукталыштан остановка, ягъни шуннан бара икән редакция. Анда бара торган инде 200 метрмы, аны әллә бер 15 минут барган, күпме белмим, җил ди бигрәк ди. А ул сөйлидер, без ди менә редакция элек эшләгәндә бер вакытта ди тәрәзәдән карап тордык ди, шундый көчле бозлавык нәрсә җил булды ди. Ә бер кеше ди эшкә киләдер ди, без тәрәзәдән карыйбыз. Ул бара, бара, бара да ди, җил аны кире алып китә ди берничә метрга. Яңадан килә, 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 эшкә бит соңа кала кеше. Яңадан бара ди, җил ә яңадан аны артына ышырып җибәрә ди. Шул шундый хәлләр булган ди. Ә миңа бер баш мөх, әй, баш табиб инде әйткән, табигатьтә ямьсез һава булмый имеш. У природы нет плохой погоды. Мин әйтәм, сез бозлавыкта, шундый суыкта, җилдә булмадыгыз, мин әйтәм. Уйлап чыгаралар дигән теге шагыйрь имеш. Матурлык өчен. Урысча әйтмешли, ради красного словца. У природы нет плохой погоды, каждая погода благодать дип. Инде җәмәгать бу Таныш булыгыз, Яр Чаллы. Дөрес, Чаллы дигән ул, чөнки шуннан киткән ул. Кемдер уйлыйдыр ул теге Набережный Челны исеменнән имеш, татар үзгәртеп Яр Чаллы дип калька ясаган. Юк. Менә монда ул яр аппак э, Балчык булган анда, Чаллы, казакта Шаллы дигән, седой, ягъни шал, шал, шал картны әйтәләр, шал диләр, седой. Бездә че, чал, чал, Чаллы. Седой яр, седой яр, яр. Чаллы яр, шулай булган ул. Чаллы да, Чаллы яр булып атаганнар аны. Шуннан соң инде урыс үзенчә әзрәк үзгәрткән дә инде набережный теге дип үзгәртеп киткән инде. Шул аны ниткән. Ә соңыннан күбесе уйлый, менә бу урыс исеме булган, атаң башы бу Чаллы яр булган башта. Хатта дөрес булса, ул менә тегендә анда Мәләкәс, Челнинка елгалар кушылалар, Камага агалар. Шунда имеш хак булса, вакытында булгарлар чорында бер мәчет торган имеш. Вот шулай. Аны соңыннан инде җимергәннәр. Менә шуны әйтәсем килә. Менә инде матур менә. Потемкинскийга бераз ошап китте. Потемкинская. Алар менә хәзер инде 2 сентябрьдә берсе көнгә анда булырга тиеш э, День города Одессы. Белмим, элек шунда менә гел халык күп җыйналадыр. Ничә мең халык шул җырлар анда җырлыйлар, теге ни сәхнәдән. Быел бәлки аларга тыерлар, чөнки беләсез бит инде хәзер нинди шартларда яшиләр алар. Ничего вперед меня ушли? Әйтим дигәнем, мин видео төшерәм, сүгенмәгез дип. Ә, мин әйтәм алар. Ахмакларга әйт әйтмә. Бәрбер сүгенмәс идем шунда да. Шулай инде батырлыкны сүгенеп күрсәтәләр инде хәзер. Әби мәрхүм без әйтәле борынгылар белеп әйткән ди. Әби мәрхүм әйтәдер, менә шушы ди самолетлар, ракетлар очып ди, шуңа күрә һава ди бозылып тора. Мин аны көләдер нәрсә беләсең дип. Ә ул соң чында икән, соңдан укыдым. Ул шул теге, мәсәлән, бер ракета очса, тегендә космический урысча әйтмешли, 20 мәлә 40 ел шул теге озоновый җире, шул теге без озон саклый бит бер инде слой кат шул, шул яндырып китә икән шуны. 40 елда тик төзелә икән шул, беләсезме шул менә. Элек бу тауда Әйткәннәре хакмы юкмы? Хактыр инде. Наркоманнар күбесенчә шулай ди. Шприцлар яталар иде. Шуңа анда мин яланаяк куркадыр инде менәргә. Кышны сагынган бер кеше. Менә карагыз, кызык. Мин Иссык-Күлдә күргән идем. Шулай нитә, менә кеше. Мин аны бер мазакладым, гидрокосмонавт дип. Өстенә кеше булырга тиеш анда. Әйе, кешене күтәрә ул. Кешене күтәрә шулай ул. Кызганычка каршы менә юньләп күренми инде ул. Менә. Кеше булырга тиеш анда өстендә. Күренми. Әле Чаллы мэриясе янында мин анда бит төшердем, нәрсә дип анда. Шунда бер урыс белән сөйләшеп китеп барган идек. Мин әйтәм, келәм теге ковер самолет шикелле. Менә шунда кич белән инде мин камераны сүндергәч, узып китте тиз генә бер. Шулай келәм җәйгән, Астында ул әйтә, урыс әйтә, роликлар анарда ди шул. Шул бик кызык ие менә шул. Төшерәм дигән им, Аллаһ та инде нәрсә инде, өлгермәдем. Теге кышны сагынган шуып китеп бара, әнә хәзер күрәсез. Әнә, әнә, әнә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Карагыз киләчәк чыгарышларны.